Районда авыл җирлекләрендә халык җыеннары старт алды. 18 августта район башлыгы Разиф Кәримов катнашында Аксар җирлегенә караган шундый җыен Искитек мәктәбендә узды. Разиф Кәримов җыенда катнашучыларны 2021 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2022 елга билгеләнгән бурычлар белән таныштырды. Соңгы 7 елда икенче мәртәбә Искитек мәктәбендә җыен уздырабыз. Бу практиканы башка кече авылларда да кулланабыз. Шартларына булсын ди Разиф Кәримов. Җирлек башлыгы Юрий Гыйльманов ярты еллык эшчәнлек буенча хисап тотты, алда торган бурычларны атады. Аксарда 1913 елда муниципаль яңа хезмәт эшли, агымдагы елда әлеге хезмәткә 20 мәртәбә чарга туры килде ди Юрий Гыйльманов. Җирлекләр эшчәнлеге төрле критерийлар буенча бәяләнә. Физик затлар мөлкәтенә салым планы үтереше буенча беренче урында Поповка авыл җирлеге 33%, икенче урында Булькино 24%, өченче урында Кадыро авыл җирлеге 22%. Җыенда шулай ук җирлекләрдә хуҗалык итүнең кече формалары һәм халыкның эшлекле активлыгын арттыру, оператив хәл, кош-корт һәм терлекләр авыруларын профилактикалау, районда санитар-эпидемиологик торыш һәм йогышлы авыруларны кисәтү һәм башка сораулар күтәрелде. Резима Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.